Сәлем, дусларым. Мин дустым Сарбай белән урамга уйнарга чыктым. Без кардан түгәрәк шарлар ясыйбыз. 1, 2, 3, 4. Сарбай, синеке ничәү булды? Санап карыйм әле. 1, 2, 3, 4, 5. Бергә күбрәк булган. Тукта әле, мин дә калышмыйм әле. Ой, син шулаймы? Хәзер мин дә сиңа атам. Менә сиңа. Дусларым, сез ничек уйныйсыз?